Лилия апа, сәлем! Прагаға да сәлем. Чехлар, татарлар кебек шәй ярата дип ишеттем. Дөрес сүзме бу? Бик дөрес сүз. Чехлар алар бик шәй эчүчән халык. Һәм аларның китапларында да, бала китапларында да чагыла. Еш кына ниндидер бик матур сауытлардан шәй ичү турында шундый юллар табырга мөмкин. Һәм гомумән табиблар да, мәсәлән, рецептларда язып җибәрәләр. Шундый шәй ичегез күбрәк, мондый шәй ичегез дип. Һәм теге бик урманлы монда, бик куе урманлы җирләр бар. Гомумән теге табигатькә куенга яшиләр алар. Һәм шуннан традицияләре да бар инде. Урмандагы теге үләннәрне эчү һәм төрле төнәтмәләр төнәтеп шундый тәмле шәйләр ясау. Чехларның үзләренә генә хас булган берәр шәй рецепты бармы? Булса, бүлеш әле. Көзгә, кышкы салкын көннәрдә берәр Чехия кичә уздырып җибәрбез. Аларның урманнары кара җиләк, аннан соң мүк җиләге, шундый алыслы урманнарда үсә торган җиләкләргә бай. Шуңа күрә алар аны да кырытып, яхшы төнәтмәләр ясап эчәләр. Булай аларга теге Азиядан килгән имбирлар, шундый әйберләрдә бик яраталар инде. Төнәтергә нәрсә төнәтеп булса, бөтенсен төнәтеп эчәләр. Шәй әзер диярлек. Калепне башласак та була. Үтә күрмәсен дип дуа кылып торган, әнинең дуасы кабул булмаган. Әни булгач, башка иҗат шишмәләре ачыла. 7 йолдызлы отельдә яшәдек без. Исрафның аръягы иде инде ул. Вакытның, менә җеп итеп күз алдына китерсәң, ул җепнең синең ашада узганын хис итәсең. Кем син? Нәрсә телисең бу тормыштан һәм ни өчен син аны телисең? Укысаң, кеше буласың. Сәлем, эфирда Қалет тапшыру. Бүгін біздің қонағыбыз Прагадан Лилия Исхакова. Лилия, сәлем. Сәлем. Лилия Исхакова. Бу исем кемгәдер Бану мажаралары авторы буларак таныштыр. Инде икенче китабы әзерләнеп ята. Без ул арада хәзерге вакытта Прагада яшәүче Лилияның гыйлем истәп дөнья гизгән юлын барлап алабыз. Казан университетының көнчыгышны өйрәнү факультетына керә. Акыллы студентны башта Төркиягә, аннан Иранга стажировкага җибәрәләр. 4нче курста Америкага барып укып кайта. Аннан соң Еврокомиссияның Erasmus Mundus стипендиясын отып, 2 магистрант була. Иң элек Анкарада, аннары Берлинда Гумбольдт университетында. Профессор Лилиягә тагын бер магистратурага калырга тәкъдим итә. Аннан соң Гонконгка китеп бара. Кире Казанга кайта, Казан университетының социология кафедрасына аспирантурага керә. Хәзер Лилия диссертация язу белән мәшгуль. Лилия, син 10нчы класста Америкага укырга чыгып киткәнсең дип укыдым. Дөрес әйберме бу? Ничек булды бу хәл? Хак сүз. Ул вакытта бер программа бар иде, ул Америкага укырга китүчеләрне теге обмен буенча инде, алышыну буенча алар алалар үзләрен ниндидер критерийлар белән нитергә сайлыйлар инде. Анда 3 тур имтихан узып, һәм минем шунда керәсем килде, шунда барасым килде. Анда әни бик елады инде, үтә күрмәсен дип дуа кылып торган, әнинең дуасы кабул булмаган. Шунда бер шимбә көне мин ул теге Забайкальский ул вакытта Забайкальский урамында, хәзер инде ул теге Борхан Шаһиди урамы, кызлар лицейында укыганда, шимбәме соң бер дәрестә утырам, мине дәрестән телефон шалтыратып чакыртып алдылар. Шуннан мин вахтерга бардым, вахтерда гына телефон, ул вакытта вахтер сине чакыралар дип, мин инде аптырадым, я берәрсенә бер нәрсә булган, инде тик торганда шалтыратмыйлар дип. Шуннан миңа нидән шул Америка илчелегеннән шалтыраттылар да, сезне котлыйбыз, сез 1 елга укырга Америкага барасыз диделәр. Мин шунда бөтен лицейга кычкырдым бугай. Дип. Син шул хәле күп илләрдә булгансың. Синең шул Америкага барып кайтканнан соң киттем инде ул менә шундый
сәяхәт юллары ачылып, ничек синең дөньяга ачылуың шулай? Башта ул дөньяга ачылу күбрәк үзеңне нитү, исбатлау кебек иде. Сәяхәт итү өчен генә түгел, күбрәк минеке академик сәяхәт итү булды башта. Аннан соң айрым тукта әле укудан калада башка әйберләр бар дөньяда дип уйлап алганнан соң инде, аннан соң сәяхәт үзең өчен, шәхси үсешең өчен академ булмаган, профессиональ булмаган ниндидер сәяхәтләр дә бар икән ачыклаганнан соң, анда уже сәяхәтнең икенче тәме ачылды. Хәзер күбрәк мин антрополог күзлек белән карыйм. Миңа кешеләр кызык, миңа җәмгыятьләр кызык, миңа биналар кызык, миңа балалар китаплары кызык, китап кибетләре кызык. Гомумән аларның ничек тормыш яшәеш кырулары кешеләрнең һәм кешеләр булмаган җирдә ничек кеше тотынып кала алган, шулар кызык. Лилия апа, чит илдә яшәү сезне ничек үзгәртте? Шундай сүз бар инглиз телендә open-minded, ачык акыллы булырга, күбрәк монсы тагын төрекчә хәзер өн яргылы булмаска, алдан ук фикерләп куймаска, ачык акыл белән карарга, ачык акыл белән алдан ук уйлап куелмаган килеш карашны юнәлтергә, кая карасаң да. Һәм бу бик отышлы әйбер. Чөнки син ак кагаз кебек карасаң әйберләргә, синең ниндидер яңа фикерләрең төзелә аннары башыңда. Һәм син яңаша нәрсәдер уйлый аласың, яңаша нәрсәдер күз аллый аласың. Әгәр дә алдан ук уйланып куелган ниндидер программалар белән карасаң, алдан ук аны күрә алмыйсың. Менә иң төп шушыдыр. Әни булгач, иҗат итәргә вакытыгыз каламы? Әни булгач, башка иҗат шишмәләре ачыла, шулай дип әйтик әле. Дөресен генә әйткәндә, әгәр дә мин әни булмасам, мәсәлән, бу Бану китабын мин гомердә язмас идем дә. Әни булганнан соң кешеләрдәге тылсымны тагы да төгәлрәк күрәсең. Аларны менә кеше дөньяга туа, ул шундый камил, ул шундый менә тылсым, чудо. Һәм аннары аны ничектер юна башлыйлар. Тегеннән юналар, моннан юналар, син мондый, син тегенди. Һәм бу процессларны күрә, аннан соң ниндидер текстлар туа шунда, ниндидер уртаклашасы килгән фикерләр туа. Шулай итеп, ничектер иҗат үз тормышы белән яши башлый, син аны просто ташыйсың үзеңнең башыңда һәм аңа ниндидер форма бирәсең. Шулай килеп чыга. Чөнки моңарчы минем эшләгән, укыган әйберләрем, алар бөтенесе башка иде. Теге күбрәк этник сораулар белән кызыксына идем. Миңа социаль челтәрләр, социаль челтәрләрдәге тормыш бик кызык иде. Хәзер дә кызык, һәм хәтта әле ул бу пандемия белән бик актуальләшеп тә китте. Әмма балалар һәм иҗат һәм менә мондый хикәяләр язу, ул күбрәк әни булу белән бәйле. Һәм әни булганга күрә килеп чыккан әйберләрдер дә әле ул. Син шушы Бану мажарларын чыгарыр өчен Прагада печенье саткан дип укыдым. Ничек булды? Әйе. Краудфанд белән булгачтын, аны ничектер фандрейзинг ясарга кирәк иде, ничектер акча күтәрергә кирәк иде аңа һәм аның сүзен таратырга кирәк иде. Шуңа мин теге үземнең тормышта булган тәҗрибәләремне исемә төшердем дә, нәрсәләр мин күрдем. Һәм шуннан төп-төгәл Прагада Сабантуй вакыты якынлашып килә иде. Анда күп кеше килә. Хәтта әле күрше илләрдән, Германия, Алмания, Венгриялардан да киләләр кай вакыт. Шуңа мин тотындым пешерергә печеньелар. Аннан соң әле башта теге кеше алмас, нинди жүләр фикер инде бу дип барыбер үзеңне ничектер сәер хис итәсең. Һәм аннары мәйдам тукта ясарга кирәк. Аннары минем мондагы дустым Ландышта әйтте дә, әйдә Лилия аны алалар барыбер дип. Шуннан мин ясадым ул печеньеларны. Раил 2 бала белән утыра, мин тегендә печенье, аннан соң теге езем яфрагына ит белән дөгө төреп сарма ясадым, һәм шуларны алып чыктык, сатырга алдылар.
алдылар кешеләр һәм хайран гына сумманда да теге мин язган идем инде оныттым күпме икәнен, ну хайран акча җыелганда да. Һәм аның сүзе таралды, аның гамәле бар иде инде. Ул күп яктан шундый яхшы әйбер булды инде. Интернетка да сораулар килеп җитте. Ә ничек көйләнергә соң сәяхәтләр өчен? Һәр кешенең эш урыны рөхсәт итми. Акча мәсьәләсе. Юлын ничек табарга дип сорыйлар сездән Лилия апа. Беренчедән, сәяхәт дигәннән соң сразу каядыр еракка чыгып китү дигән сүз түгел бит ул. Мин корсаклы идем, сораны көтә идем һәм миңа чит илгә самолет белән очырга рөхсәт итмәделәр. Һәм без тиялдек тә машинага, алдык бер дустыбызны һәм Башкортстанга чыгып киттек. Анда бик матур урманнар бар, менә таулы шундый урманлы урыннар, аннан соң мәгарә, аннан соң күл, бик матур урыннар бар. Анда барырга ул кадәр күп акча кирәк түгел. Аннан соң әгәр дә якын, менә хәзерге вакытта минем хыялым ул Грузия, Үзбәкстан, анда әгәр дә инде теге мәдәни мирас буенча кызык булса кешегә, анда барырга була. Анда бик кызык, бик матур, мәдәни яктан бик бай урыннар бар һәм алай кыйбат дип әйтмәсем мин анда баруны. Барыбер, мәсәлән, шул ук Русиянең көньягында урнашкан Сочиларда ял итү, Грузиядә ял итүгә караганда диңгез буенда кыйбатрак. Чагыштырып караганым бар махсус бәяләрне дә. Шуңа күрә бу акча бер, әйме? Аннан соң кешеләр һәр вакытта да үзләренә кирәк дип санаган әйбергә акчаны җыеп алалар. Мөмкинлек булмаганда, мәсәлән, сиңа ниндидер бер кыйммәтле зиннәтле сумка кирәк, син аңа җыясың һәм аласың. Яки анда сиңа берәр нинди зиннәтле берәр әйбер кирәк, башка җыясың, аласың. Шуның шикелле, алдан ук планлаштырып, мәсәлән, әгәр дә менә мин моның кадәр акчаны кырыга куеп барсам, аннары менә монда бара алам дип алдан хисаплап куйсам, утыр да бар. Һәм иң баналын алып, тагын бер минем хыял, ул хәзер менә Питерга бару. Мин 9нчы класста барган идем Санкт-Петербургка. Менә хәзер тарихларны тагын бер кат укып, барлап караганнан соң миңа анда бару бик кызык. Ләкин мөмкинлек юк, чөнки юллар ябык, шикләр ябык. Шуңа күрә мин Казанда булсам, утырыр идем да чыгып китер идем һәм андагы кызык урыннарны карар идем, Карелияны карар идем. Карелия буенча бер китап карадым, күптән түгел генә искиткеч кызык әйберләр бар Карелиядә. Шуңа теге кая барырга телисең, нәрсә эшләргә телисең, теге люксовый отельләрдә люксовать итеп пляж буенда яту, ну ансы әйе, ул кыйбат тора һәм андыйга минем үземнең дә алай теге барган еш барам, яки барганым бар дип тә әйтә алмыйм. Мин бер тапкыр люкс итеп ял иткәнем бар. Анысы да академик ял иде күбрәк. Гарәп берләшкән гарәп әмирлекләренә конференцияга бардым да, анда безне аларның шул шәйхләре кунак итте, 7 йолдызлы отельдә яшәдек без. Ну, исрафның, масрафның аръягы иде инде ул, ярар. Үзләренә ошагач без килдек тә, яшәдек тә, киттек. Шулай. Шуңа күрә бу күбрәк план кыру, бюджет кыру һәм түгел кая барырга теләгәнең белү турында инде. Чехлар татарларны беләме? Кем белән сөйләшүгә бәйле. Әгәр дә интеллигентрак кеше белән аралашсаң, ихтимал беләләр. Әгәр дә теге укымый торганрак кеше белән, гадирәк кеше белән аралашсаң инде белмәскә мөмкиннәр. Но Америкадагы кебек үк түгел. Америка ерак булгач, андагылар бөтенләй дә мәсәлән белмәскә мөмкин. Ә монда барыбер теге Русия тарихы белән бәйле булгач, бер ара Советлар Союзы белән теге барыбер ниндидер уртак яннар, кисешкән яннар булгач, бер ара барыбер нәрсәнедер күбрәк беләләр. Хәтта әле менә урта яшьтәге кешеләр белән сөйләшсәң, алар әле теге без русча беләбез дип син белән русчада сөйләшергә тотынырга мөмкиннәр, ләкин без мөселман татар дисәң, кай вакыт туңып калалар инде. Окей дип теге аптырап ничектер. Аннан соң исенә төшерәләр, ул бит әле күп милләтле ил дип, аннан соң шулай дип тә әйткәннәре бар. Нинди фильмнар карыйсың?
Мин кино яратам. Кичә мин карадым Саккара. Бу Мисырда, минем тагын бер хыялым Мисырга барып, бөтен Нил буенча нидә кимәгә утырып, бөтен некрополисларны карап чыгу. Ну, бу так мечта. Но алар күрсәттеләр анда эшләүче археологларның ничек каберлек табып, ул стеналарны ничек расшифровать итеп, аннан соң ничек ул шахталарны ачканнарын. Ну, менә аңлатып бетергесез инде, менә шул хәтлек тылсымлы матур. Аннан соң мин артхаус кинолар яратам инде. Я эстетик яктан бик матур күзгә ни булсын. Шундый дәва шифа булсын, я анда сүзләр, җөмләләр, андагы текстлар шифа дәва булсын, ниндидер менә күңелгә ниндидер шундый рәхәтлек бирә торган әйберләр карарга яратам. Документаль кинолар менә соңгы арада күбрәк документальны карыйбыз инде. Лилия, син Америка татарлары турында фәнни эш язгансың дип укыдым, ул дөресме? Язам, менә шул инде ул. Әлдә дәвам итәм. Хәзер эш бараймы? Әсенә дә гомумән бөтен Америка татарларын алдыңмы әллә кайсыдыр аерым бер чорда күчкәннәрме ничек? Аерым бер чорда күчкәннәрен миңа кызык. Шушы советлар таркалганнан соң күченеп киткән яшьләр, аларның анда тормыш кырып җибәрү һәм аларның ничек яшәүе һәм аларның үзләрен кем итеп хис итүләре. Чөнки мин конструктивист теориялар кулланам һәм алар күбрәк үзеңне ничек хис итү турында, үзеңне кем белән тәңгәл китерү, кем итеп исәпләү хакында. Һәм менә бу яңа дулкын миңа калса ул бик кызык шундый, чөнки без шундый гибрид гибрид чор турында хәзер сүз алып барабыз. Теге безгә Советлар йогынтысы да бар, аннан соң яңа кырылган Россия йогынтысы да бар, аннан соң без заманында тарихын, әниен, язуын, әдәби мирасын югалткан, аннан соң яңадан тапкан халык, кем без, нәрсә эшлибез без монда, безгә нәрсә кирәк? Менә бу сораулар. Чөнки башта алар күченделәр һәм аларның бер төрле иде фикерләре. Хәзер менә мин күзәтүне дәвам итәм. Аларның бөтенесенең фикерләре дә үзгәрде, үзләренең дә һәм менә бәлки аны минем тиз генә тамамлап куймавым да әйбәттер, чөнки социологиядә гына түгел инде, гомумән фәннәрдә, социаль фәннәрдә шундый метод бар, лонгитюдный анализ дип атала ул. Ул күпмедер вакыттан соң килеп кабат шул кешеләр белән шул сорауларны сөйләшү һәм гомумән вакыт ниендә, дәвамында үзгәрешләрне табып алырга тырышу. Менә бәлки шулайрак та бер нәрсә килеп чыгар, белмим. Чөнки менә пандемия килеп керде, аннан соң мин үзем дә башта аны миграция булмаган шартларда яза башлаган әйберем ул минем, һәм хәзер мин аны миграция шартларында язып бетерәм. Минем карашым үземнеке дә нитүче буларак, тикшеренүче буларак үзгәрде. Лилия апа, менә сезнеңчә хәзерге замандагы егетләргә һәм кызларга нинди сыйфатларга ия булырга кирәк? Нәрсәсе мөһим? Хәзерге заманда гомумән любой кешегә дә шул алда ук әйтеп киткән open-minded, ачык акыллы булу мөһим минемчә. Чөнки шундый күп проблемалар бүгенге дөньяда кешеләрнең алдан ук уйлап куелган фикерләре белән хәрәкәт итүләренә бераз гына ак кагазлык, бераз гына үзеңнең уйлаганнарыңны шик астына куярга. Бу беренчесе, икенчесе укырга, белемләнергә, чөнки кичә генә менә Раил белән дә сөйләшеп утырган идек. Ниндидер теге бүгенге көндә күп әйберне поверхностный үстен белемнәр белән генә дә эшләп чыгып була дигән ни бара бит, инде шундый тренд бара. Барыбер ниндидер фундамент булмаса, ул өстен әйберләр белән генә тормышны яшәп бетереп булмый миңа калса. Белмим, ниндидер шундый фундаменталь белем, мәгърифәт теләге, аңлау, иң беренче үзеңне аңлау, кем син, нәрсә телисең бу тормыштан һәм
Ни өчен син аны телисең? Менә бу 3 сорауга җавап бирә алу, наверное, база шушыдыр. Лилия, минем беләсеңме, синең инде фикерең бик тә ошады. Һәр кеше үзен ЮНЕСКО мирасы итеп хис итсен иде дигән һәм үзенең үзенчәлеген сакласын иде дигән фикере. Бик ошады бу фикер миңа. Ул чынлап та теге үзеңне теге эгоист үзең итеп кенә дә карау түгел, хәтта ничектер үзеңне зур бер нәрсәнең өлеше итеп карау кебек тә кабул иттем. Ул бит чынлап та шулай. Ул чынлап та шулай. Беләсезме, кайчан бу фикер минем туды беренче тапкыр? Мин намаз укырга әзерләнәм, миңа Сара килде дә әйтә: "Әни, син нәрсә эшлисең?" Мин менә моны эшлим. Шуннан ул миңа әйтә: "Әйдә, миңа да өйрәт әле." Мин нәкъ та шулай Дәвани янына йөгереп килеп: "Дәвани, тукта, син нәрсә эшлисең? Нишләп син аны эшлисең? Әйдә, миңа да өйрәт." Кычкырып укы, аның тамаклары карлыгы бетә иде, мин аңа мәҗбүр итә идем кычкырып укырга. Ул дугаларны, менә бу дугада нәрсә дип әйтелгән, мосы нәрсә дип әйтелгән. Һәм шуннан менә бу исемә төште дә минем, резко гына вакытның, менә җеп итеп күз алдына китерсәң, ул җепнең синең ашада узганын хис итәсең. Һәм гомумән, әгәр дә бу мисалны кырыга куеп торсаң да, татар теле мәсәлән, менә шуның кадәр миллион кеше син бүгенге көндә шундый тулы бер савыт булсын өчен, полный сосуд, тырышканнар һәм сиңа нәрсәдер китергәннәр. Менә син шулардан килгән шундый шундый бер мирас, шундый бер тамчы күлдәге. Һәм резко гына, әгәр дә аны бөтенсен салып атсаң, нәрсә кала? Һәм аларның тырышлыклары кая китә? Һәм гомумән син ул бөтен әйберне салып куйсаң, бер шәрә контейнер булып кына яши аласыңмы? Бу сиңа җитәме бу тормышны узырга? И шуннан хоп, резко гына шундый бер нидер просветление кебек. Мин бит үзем өчен генә яшәвем дә килеп чыга. Мин бит әле монда бер кешелекнең, целый бер цивилизациянең ниндидер бер микронный, мондый электрон кадәр генә булса да частицасы, өлешчәсе булып чыга шулай. Кайсы кыяларыгыз инде тормышка ашты? Иң беренчесе аның менә бу. Бу хыял иде чөпчен. Мин аны беренче шул типографиядан чыкканнан соң юл басмага килдем дә, Гүзәл Хәсәнова ачтым да, елыйсы гына килә бит. Ышанып булмый, әле ул кибетләрдә дә түгел. Аннан соң кибетләрдәге фотоларын җибәрә башладылар. Тагын бер хыял. Балалар әнисе булу кайчандыр хыял иде. Кияүгә чыгу кайчандыр хыял иде. Иң беренче хыял иде чит илдә уку минем. Һәм мин белә идем, әгәр дә мин бу теләкне тормышка ашырга теләсәм, миңа тырышырга кирәк, чөнки минем әтием дә, әнием дә миллионерлар түгел. Һәм гомумән аларның ниндидер анда ай сайын чыгымлык акча гына җибәреп торырга да мөмкинлекләре юк иде. Шуңа күрә тырышырга кирәк икәнен мин белә идем. Әни дә әйтеп торды, әгәр дә укысаң, кеше буласың, теләгән бөтен әйбереңә ирешә аласың дип. Һәм чыннан да бу эшли торган шундый бер система, белем кешене чынлап та теләгән җиреннән җиткерә. Телләр белергә, чит телләрдә, инглиз телен өйрәнгәндә ул елым төннәр буе ниндидер формулалар өйрәнәсең, аңламыйсың, нишләп монда present continuous, нишләп монда present simple, ниндидер аңлашылмый торган системалар, әллә нәрсәләр шунда. Мин бер кайчан да моны сөйләшмәм инде дип шулай менә елый өйрәнеп утырганым, менә 7нче сыйныфта, 8нче сыйныфта бөтенсе дә исемдә, бик читен булды. Шуннан килде бер көн, мин бөтен җырларны аңлый башладым. Башта җырларны аңлыйсы килә иде. Нәрсә дип җырлыйганда, шул Backstreet Boys, анда шул теге бойбендларны тыңлыйсың инде иң беренче. Бу мәңге чынга ашмас хыял инде. Аннан соң хоп, син сөйләшәсең, бер көнне син сөйләшәсең һәм сине хәтта Америкага укырга алалар. Һәм син үзеңне чынлап та, окей, мин менә бу ике кулым белән нәрсәдер булдырдым дип хис итәсең. Иң беренче чынга ашкан хыял шул инглиз телен шат итеп өйрәнү. Ул лицейга керүдә бер хыял иде. Ансына да әниләр инде кермәсен генә иде дип торганнар, барыбер кереп булды, ничектер укып чыгып булды. Анда менә шулай укудан башланды инде барысы да. Лили апа, бүгенге көндә сезгә нәрсә җитми дип уйлыйсыз? Һәм улай бергә ия булсагыз, нишләр идегез? Вакыт.
Вакыт шәхсән үзем өчен генә вакыт, әгәр дә ул булса, күп итеп үзем өчен генә вакытым булса, мин языр идем күп итеп. Эшләремне эшләп чыгыр идем бөтенесен дә. Хәзерге вакытта миңа ничектер вакыт тәрәзәләре барлыкка китереп, тиз-тиз генә монда эшләп алырга, тиз-тиз генә тегендә эшләп алырга, шулай өлгергә туры килә. Һәм ул бит әле алай җиңел генә бармый. Теге мин беләм, андый кешеләр дә бар инде. Теге мәсәлән, сәгать 5-тә мин менә монда утырам да, менә моны эшлим дип әйтә торган. Минем алай булып чыкмый. Мин алай менә утырдым да сәгать 5-тә эшли алмыйм. Әгәр дә мине балалар яки башка бер нәрсә ардырган булса, минем сузылып ятасым да килә кайчакта. Чөнки мин дә кеше. Һәм теге андый иллюзияларым юк. Хәзер мин монда супервумен булып бөтен әйберне эшләп чыгам дигән. Шуңа күрә соңгы елларда аеруча да мин үземне алай әзият эшләмим, алай дип үземне мәҗбүр итмим. Әгәр дә ул буласы эш булса, барыбер эшләнеп чыга. Буласы эш булмаса, ул менә вакыты килмәгән әле димәк. Яки бөтенләй ялгыш юлдыр бәлки. Бәлки сине Ходай Тәгалә саклап калырга телидер, нидер ялгыш юлга керүдән. Минем яшьләргә әйтәсем килә, зур итеп хыяллану, ул шундый нормальный әйбер ул. Зур итеп хыялланыгыз дип әйтәсем килә минем. Зур итеп хыялланыгыз. Мәсәлән, әгәр дә шат итеп нәрсә теләгәнне белсәм, бүгенге көндә бәлки мин Гарвардта яки анда Принстон, Колумбияларда да укыган булыр идем. Чөнки ул авыр түгел дөресен генә әйткәндә. Әгәр дә син бер кат очына чыгып, бер пакет документ туплагансың икән, аны тагын 10 университетка җибәрү проблема түгел. Әгәр дә син TOEFL-ың бар икән, әгәр дә синең GRE, анда классик тестларың бар икән, син ул пакетны аласың да, пожалуйста, дөньяның кайсы ноктасына телисең җибәр. Әгәр дә син акыллы кеше икән, халыкара студентларга һәр вакытта да квота бар университетларда, стипендиялар бар. Акчасы җитмәгән булса, әгәр дә яшәр өчен кемдер теге дополнительно эшләп тә акчасын эшли ала, шул кампусларда да эшләр бар. Шуңа күрә бүгенге көн яшьләренә менә мин укыганда ЕГЭ юк иде. Ул ЕГЭ булса, мин әллә нәрсәләр эшләр идем кебек. Миңа шундый читен булды ул ЕГЭсыз. Ул шундый бәхет, ул ЕГЭне мин бәхет дип саныйм. Чөнки минем менә авылдан танышларым да бар. Алар теге гомердә дә укырга да кермәгән булырлар иде бәлки. ЕГЭ ярдәмендә алар КФУларда укып бетереп, шундый яхшы урыннарда эшлиләр. Авыл балалары. Лилия, рәхмәт сиңа, шундый рәхәт булды аерыласы да килмисеңнән. Рәхмәт ясын сезгә. Бүгенгә калет тапшыру тәмам. Хушыгыз, Лилия, хуш. Лилия апа, сез балаларыгыз өчен нинди тапшыру телисез? Аларга нәрсә күрсәтәсез? Тренд булган дөньяда балалар нәрсә карый, шул медиа продуктларны татар теленнән тәрҗемә итеп чыгарып булса, әгәр дә бу шикарный әйбер булыр иде минемчә. Һәм шул ук ШНТВдагы теге мультикларны минем балалар карадылар. Теге машиналар анда, нидидер, самолетлар турында инде тәрҗемә ителгән мультикларны. Аннары Казанга кайтканда бер ара Шимер һәм Шайн бара иде, шуны да карады инде Сара. Менә шуларны карыйлар. Тыңлыйлар, Туранның әлегә шул татар теле генә бараның. Инглиз теле бик юк, шуңа күрә ул бигрәк тә нитә инде кызыксына. Менә соңгы арада хәзер Сара карате нитә башлады. Нишәптер белмим, ул аны шәп дип уйлый. Карате кабза да каратега өйрәнә YouTube'тан. Аннан соң Омар белән Ханна дигән ниндидер мультик карый башлады. Анысы динне аңлата торган мультик. Ниндидер кемнәр чыгаргандыр, белмим. Анда бөтен миңа Алла турында нинди сораулары бар. Шуларның бөтенесен шул мультикта аңлатып чыгалар анда. Килә дә аннан соң син беләсеңме, Аллаһ Тәгаләнең 99 исеме бар дип анда үзенә кызык әйберләрне шулай табып карый башлады инде хәзер. Менә бу мультик миңа калса татарларда да әйбәт бар, чөнки дин бездә дә актуаль әйбер ул. Бик зур рәхмәт сезгә, Лилия апа. Хушыгыз.